Исәнмісіз тұрудан тұр эфирді Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Тарасова Евгения Максимовна. Олимпия ойындарынан медальдар елеп қайтқан Татарстан спортшыларын президент Рустам Миниханов қабыл етті. Бек зор рахмет барыңызға да еще раз слова искренней благодарности. Кремльдегі тантаналы шарада Ильдар Сафиуллин да болып қайтты. 30 лав журналист һәм 1 сәгать вакыт Рустам Минихановтан нәрсә хакында сораштылар. Әгәр дә ул мәгънәле кеше икән, аның башында бой бер бар икән, ул үзенең авылы өчен, үзенең мәктәбе өчен нәрсә булса да эшләячәк. Президентның хатын-кыз журналистлар белән очрашуында Гүзәл Әлимова булды. Яңартылган цирк. Яңа зал, креслолар, яңа свет белән звук тоже яңа. Тамашачыны төзекләндерелгән циркта нәрсә көтә Айза Шаймарданов. Ел хатын-кызлары кемнәр алар? Юкка гына бит инде хатын-кыз муен дип әйтмиләр. Муен кайда бора, баш шунда борыла. Татарстанның иң күркәм хатын-кызлар арасында Фәрүзә Мәҗитова булды. Кышкы Олимпия ойыннары батырлары Казан Кремлендә Пхенчхандагы ярышлардан медальләр яулап кайткан Татарстан спортчыларын, аларның тренерларын Татарстан президенты Рустам Миниханов кабул итте. 5 спортчы Көньяк Кореядан 2 көмеш, 2 бронза белән кайтты. Бу Татарстан спорты тарихында иң югары нәтиҗә. Казанда көне буе дәвам иткән чемпионнар тантанасыннан Илдар Сафиуллин. Ике тапкыр Олимпия ойыннары пьедесталына көтәрелгән Андрей Ларьков мондай очрашуларда ярышка караганда да ныграк дулкынлана. Ләкин үзе укыган югары уку йортындагы бу тантана аерым әһәмияткә ия. Идел буе спорт һәм туризм академиясендә данлыклы спортчылар Гөлнара Галкина Сәмитова һәм Светлана Демина белән бердәттән Андрей Ларьковның да фотосы урын алды. Исегезгә төшәбез, Көньяк Кореяда узган кышкы Олимпия ойыннарында ул көмеш һәм бронза медальләр белән бүләкләнгән иде. Әлеге легендар спортчылар бирдә белмалышы яшьләр өчен зур этәргеч һәм үрнәк булып торачак. Спортчылар хис кичерешләре белән уртаклашып, максатларына билгеләгәннән соң Казан Кремленә юл тотты. Президент белән очрашу зур стартка әзерләнгән сыман, мондый тарихи җиңүләр өчен Рустам Миниханов спортчыларга рәхмәтен җиткерде. Хочу поблагодарить вас за ту победу, которая была вами завоевана. Поблагодарить всех вас и пожелать успехов. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Андрей Ларьков дуслык медале белән бүләкләнде, ә Евгения Тарасова белән Анна Нечаевская республика каршындагы казанышлары өчен тренерлар рәхмәт хатларына ия. Когда закончилась наша гонка, ярышлар төгәлләнгәч һич кичерешләребез эшкә сыймады. Аннан соң инде котлау, тәбрикләүләр башланды. Инде берничә көнгә өйләребезгә кайттык, ләкин ял итеп ятарга вакыт юк, яңадан күнегүләр башлана. Все комментарии. Безгә Татарстан гына түгел, Россиянең төрле төбәкләреннән җанатарлар шалтырата язалар. Без нәкъ менә республикада күнегүләр ясап тәҗрибә тупладык. Монда бөтен мөмкинлекләр бар. Рәхмәт сезгә. Спортта вакыт дигән төшенчә бик тә кадерле. Ярышлар, күнегүләр тиз үтә. Тагын 4 елдан Кытайда чираттагы Олимпия уеннары. Алтын медальләр яулау өчен әзерлек бүгеннән үк башлана. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. 30-лап хатын-кыз журналист президентка сорау арты сорау яудыра. Бүген Рустам Миниханов бәйрәм уңайыннан масса күлә мәгълүмәт чараларында эшләүче гүзәл затлар белән очрашты. Бу 8 март традициясе. Ни өчен президент Татарстан кадрларын читкә алу белән горурлана? Шулай ук кызак яшәү һәм коры сөт проблемалары. Җавапларын Гүзәл Әлимова тыңлады. Долгу не остался. Эстафету передал моим коллегам. Рустам Миниханов чемпионарны сойла эстафетасында катнашып, күпләрне шок каттырды. 20 тапкыр идәннән үтелү президентка берни түгел икән. Кешеләр кайдада кирәк, күптән түгел республикада бер көндә 3 яңа министр куйдылар. Ни өчен алар? Бу очраклы кешеләр түгел, ди президент. Эше белән үзен күрсәтүчеләр. Рустам Миниханов Татарстан кадрларын читкә алганга да шаттана гына. Это говорит о потенциале, который есть в нашей республике. Мы гордимся нашими кадрами. Горурланырлык ирләр атна ахырында авыл эшмәкәрләре җыенында очрашты. Анда туган яңа булыш программасын тәкъдим иттеләр. Идеяны ничек тормышка ашырачаклар? Яхшы үрнәкне күрсәтергә куша президент. Әгәр дә ул мәгънәле кеше икән, аның башында бой бер бар икән, ул үзенең авылы өчен, үзенең мәктәбе өчен нәрсә булса да эшләячәк. Мәчеткәме, мәктәпкәме, балалар бакчасынамы? Ауыл темасына тукталгач, сүз сөт базары тирәсендә дә бара. Президент коры сөттән ясалган продукцияны сатуга каршы түгел, халыкны алдаучылар белән килешми. Гомер озынлыгын 80 яшьтән арттырырга дибез, ә ул бит туклануга да бәйле. Как можно
огромные молокомбинаты под Москвой, значит, вообще без молока производят молочные продукты. Это очень обидно. Мы говорим о здоровье нации, говорим о качестве здравоохранения и в то же время, значит, делаем такие вещи, которые, ну, уже, я думаю, принесут столько бед. Татарстанда авария хәлендә тұрақты яшәүчеләрне яклау чаралары әзерләнә икән дигән сүзләр йөри. Бу дөресме? Президент без моңа кадәр дә закон нигезендә эш йөрттек, программа тиздән тәмамланачак ди. Ведь эти люди, с одной стороны, хотят переехать, с другой стороны, чтобы это было все бесплатно. У государства тоже нет лишних денег. Мы и так уже направили достаточно много финансовых ресурсов. И эти процессы, как правило, идут через суд. Суд принимает решение. Медицина университетын тәмамлаучыларның 21%-ына дәүләт учреждениеләрендә эшли икән. Аларны эшкә мәҗбүр итеп җибәреп булмыймы? Нишетәсе аны, но он будет приходить на работу. От него толк какой. Человек должен с любовью, желанием, тем более медицинский работник. Вы представьте, заставить человека работать врачом. Сәясәт, икътисад, инстаграмдагы дөнья, социаль тормыш, хатын-кыз журналистлар барсы белән дә кызыксына. Бер сәгать вакыт эчендә Рөстәм Миниханов 30-лап каләм иясенең сорауларына җавап бирде. Гүзәл Әлимова, Александр Лабанов, Яңа гасыр каналы. Быйыл Казанның иң шөкыр шакырлы магистраль урамы төзекләндереләчәк. Ремонт өчен Татарстан президенты 622 миллион сум акча бүлгән. Бүген бу хакта эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә җиткерделәр. Шулай ук башкаланың 190 урамы һәм 430 ише алдын тәртипкә китерү планлаштырыла. Бу максаттан Россия һәм республика бюджетыннан 5 миллиард ярым сум акча күчерелгән. Ремонт ясаласы урамнар исемлеген казаннарны сораштырып төзегәннәр. Халык контроленә килгән зарлар да исәпкә алына. Юл хәлакәте күп була торган участокларда өстәмә 32 светофор һәм 819 юл билгеләре урнаштырыла. Казанға язғы бүлек капиталь ремонттан соң башқала циркі бірінші тамашаны 17 мартта көрсетешек. Бұ тезіклендіру түгерек гүмбәзлі бинаның 50 йылық юбилей оңайынан да. Мұндағы ішілер 1 миллиард сумға түше. Бүгін Казан циркі жетекшілігі ішкі хәм тұшқы өзгәрішлеріні журналистларға көрсетті. Бәрді артына Ойзар Шаймарданов та көс алды. Төзекләндерелгән циркның манежында түшәмнән су тамчылап торуын директор уен көлкегә алды. Аннан җитди килеп Дамир Шарифуллин цирк бинасында зур эшләр башкаруын сөйләде. Капиталь ремонт 11 ай дәвам иткән. Яңа зал, креслолар яңа. Свет белән звук тоже яңа. Иске свет белән звуктан монда калмады, барысы да яңа. Хайваннар һәм клоуннардан бигрәк шушы яңартылган цирк нәрсәсе белән гаҗәпләндерәчәк дигәндә, ул менә шушы миңа төбәлгән ут. Ул шыннан да таң калырлык, бигрәк тә бөтен утлар бергә янганда, циркны төзекләндергәндә иң күп акчалар нәкъ менә шушы заманча технологияларга утка киткән. Барлыгы 120 миллион сум. Ремонт өчен башта 1 миллиард сум бүленсә, эш барышында ул 1 миллиардка җиткән, сроклары 1 елга кичектерелә. Төзелеш Татарстан бюджеты акчасына зур эшләр циркның гөмбәзендә башкарылган. 50 еллык бинада хәзер бар да яңача утыргычлар, манежда заманча технологиядән. Возможностьлар ул бит йомшак та, менә лайк. Сизле. Йомшак булырга тиеш. Файда исә шәңгәлләр генә үсеп тора, ә диварларны уен көлкеле итеп төрле төскә буяп ясаганнар. Ә монда исә аюлар һәм атлар торачак утар. Других цирках в два раза меньше. Ремонт вакытында ябылган цирк мәктәбенең эше исә кабат ярты айдан торгызылырга тиеш. 17 мартта беренче тамаша күрсәтеләчәк. Айза Шаймарданов, Әмир Зәлешев, Яңа гасыр каналы. Шетел товарын алмашка үзебезнеке бүген Казан Орксинтез заводында яңа жетештіру тормағына старт берілді. Хәзер береді 3 қатлы пленка шығаралар, ол юғары сыйфатлы түру жайланмалары копшықлар ясауда файдаланыла. Яңа юнәлішке 316 миллион сум инвестиция кіртілі. Бұл сумы ескі цехны тулысын шатызыклендірге хәм яңа жиха сатып алуға тұтыла. Бүгін жетештіру тормағы шенлігі білен Рістем Иңніханов тонышты. Казан Орксинтез заводының яңа мүмкінліклері халқында алға таба. Үш қатлы пленкалар хәзер Казан Орксинтез заводының үзендә җитештерелә. Моңа кадәр читтән сатып алганнар үз чималларыннан товарларны төрү өчен завод елына 2590 тонна товар җитештерергә планлаштырыла. Шушы мөмкинлекләр белән бүген Рөстәм Миниханов танышты. Яңа тормакның икътисади файдасы елга 51 миллион сумнан артып китәчәк. Мондый юнәлешнең Казан Орксинтезда барлыкка килүе мөһим ди президент завод хезмәткәрләре белән очрашуында. Является проектом импортозамещения, потому что упаковочную пленку такой крупный комбинат, как Казани Орксинтез, вы закупали со стороны по импорту. А сегодня мы, во-первых, имеем возможность
реализовать ту продукцию, которую сегодня мы производим, увеличить внутреннюю переработку той продукции полимеров, которые у нас есть. Тайф компанияларына елға шушындай 10 000 тонна пленка керек. Біріншіден бұл қазір өзебізді, екіншіден барлық стандарттарға жауап берген материалдан ясала. Это качество мы можем контролировать сами. И сами же за это качество и отвечаем. Ну и так далее. Здесь много есть аспектов у этого проекта, которые, они небольшие, но все положительные. Группа компании ТЭЙФ – это крупнейший производитель полимеров, два комбината и каучуков. И весь этот продукт, он нуждается в современной упаковке. И все это покупалось. Вот, во-первых, это добавленная стоимость, которая уходит от нас. Мондай түр жетештіру тармақлары әлі тоғанда бұлдырылышақ деді завод жетекшілігі. Индалар хоқында жетті сөйләшулер бора. Нияз Рахман, Марат Зайдуллин, Еңоғасыр каналы. Мәскеуде Фикрат Табиевнің қабіріне зиярат қылдылар. Ғұмірінің сыңғы иыларын ол Мәскеуде яшей башқаланың мұсылман зиратына жерленген. Оның қабірін зиярат қылырға туғаннары білен бірге Шоллық һәм Түбәнкам шәһәрі вәкілләрі де келген еді. Ул яхшы эшләр онытылмый дип әйтә торган була легендар шәхес Татарстанның яңа тарихын булдырган кеше Фикрат Табиевның тууына якшәмбе 90 ел булды. Үз гомерендә 5 Ленин ордены белән бүләкләнүе генә дә күпне сөйли. Дәрәҗәле исемнәре моның белән генә шикләнми. Фикрат Табиев замандашлары хәтерендә нинди булып кала, фикерләрне Гөлназ Сәйфетдинова барлады. Замечательно потрудились рабочие строители, монтажники, автомобилестроители. Ул үтімлі сүйлей де, тыңлата да білген. Залтулы халық алдында да, жетекшілік білен оралашқанда да. Брежнев білен поезда барғанда, домино ойнағанда, камазыны бізді түзірге көндіруігіне не тұра. 34 партия сыграли, вот я не помню, кто выигрывал, не помню. У меня такой волнение был, не до этого было. Ауылда өскен малай 32 яшында Татарстан үлке комитетінің бірінші секретарі етіп белгіләне. Фикрат Табиев бірінші ширатта халықтың тұрмышын яхшырту турында ойлай. Фикрат Ахмеджанович көрсетті. Шілеп, оқып, өттенісі ола табырға. Татарларының бұла бет батыр. Тегі әкеттегі мұна. Сонда здоровый, шундай күшлі, шундай құлының. Менің қолы тоже бәлекет өгіл. Но оның қолы менің қолыдан екі тапқыр зорырақ бамын. Шулай күшлі. Шын мәғнасында күшлі қолы жетекші бұл ауыл ұрышып та мақтап ташыла тәбілген. Әмі қаршақ күші қаліне кіре білі. Кімдір ішілі, начар ішілі, аны куда шығар, алай тігіл, алай аны үйретірге керек, анарға ярдәм етерге керек дейді. КамАЗ, Қазан-Рук-Синтез, Түбән-Кама, Шоллы шәһәрләре төзелеше Фикрат Табиев исеме белән бәйле. Иң ауыр елларда ол СССР-ның Әфғанстандағы уәкәләтле уәкиле була. Ғаиләгә уақыты да қалмай, әммә ул төп қиммәтләрне сеңдерә алған. Отвечает за свои поступки. Ул кылган гамәлләр өчен җавап бирергә өйрәтте. Эш башлагансын икән, аны ахырына кадәр җиткергә кирәклекне белдек. Он был настоящим дедушкой. Ул шын дәвәте иде, яратты, иркәләде. Бүләк иткән китаплары әле дә саклана. Бар сырында беренче битендә дәвәте язган җылы теләкләр. Яқыннары тұрмышында ғына түгел, республика тарихына язып қалдырған эш гамәлләре Фикрат Табиевне онытылмас шәхес итте. Я его помню как старшего товарища, который всегда находил правильные слова и всегда поддерживал те наши начинания, ту нашу работу, которую мы ведем. И, конечно же, он всегда был патриотом нашей республики. Тормышы тарих, шын шахыс ясаған адамнар бүгінгінің нықлы негізі. Гүлназ Сәйфетдинова, Данил Филатов, Еңоғасыр каналы. Рустам Минханов бүгін дин башлықлары білен көрішті, шырашуға христиан, ислам, иудаизм диннәрінің Татарстанда ұйышман жетекшілері келген. Олар президентқа хайриешілік һәм ғайлә қиметлерін соқлау бойынша эшләгән проектлар хақында сөйлей. Рустам Минханов халық фронты вәкілләрі белән дә шырашты, президент аларның ішін юғары бәйәли. Бу юл сыйфаты, тұрақ коммуналь хужалық кебек мәсәләләрне хәл итү. Ахырдан исә халық фронт әгъзалары Рустам Минхановқа үзләренең тәкъдимләрен дә жеткерді. Быйылғы сайлауда бюллетеньдерні электрон машина санайша қойбір участыкларда бүгін ол техниканы президентлыққа кандидатларының Татарстандағы штаб вәкелеріне көрсеттілер. Өзек комиссия жетекшісі қызықсындырған сұрауларға жауап берді. Данное средство позволяет в электронном виде подсчитывать количество избирателей проголосовавших. Бұл жайланма тауыш берген сайлаушыларының саны, кімнің кім үшін тауыш беруін есепле. Вместо бюллетеней выдается вот такая карточка со штрих-кода. Мұнысы енді электрон тауыш беру комплексы. Одной из основных задач
Центральной избирательной комиссии является повышение доверия, да, к выборам. Технические средства подсчета турунда тағбір мәртіба избиретлер ғасиларға болған сұрауларға жауап берген. Кандидат вакилерінің сұраулары болды. А кто за ними, за этими аппаратами? Кто вот этот вот управляющий? Если у наблюдателей или участников избирательного процесса... Әгер кайып яки кекнің ішіне шик бар екен, закон негізінде сайлау комиссиясы ағзалары қолдан яңадан саныяла. Татарстанда 44 КАИП һәм 149 электрон тауыш бирү комплексы эшләячәк. Очрашуда катнашучылар техник җайланмаларның өстенлеген хуплады. Смотрю, говорю, меня это восхищает. Максимальный контроль. Максималь кузяту тулы үтек күрінмәлік тәкмін итіле. Біз КАИП-нің да, КЭГ-нің да ішін көрдік. Техник яңалықлар күрті хейшіксіз, әйбәт көрініш. Аралашу файдалы ұзды деп санем, техник яңалықларды оңай бәйәлейбіз. Давайте уберем по максимум человеческий фактор. Кеші факторын йоқ дәрежесіне жеткіріп, электрониканы тауыш санауда түп жауаплы етіп белгілейбіз. Шол шырақта мәсәлі екінші ясылыққа көшешек. Мұндай аралашу форматын қатнашушылар ғұмымен оңай бәйләді. Лейсан Сабирова, Ринат Сафин, Яңғы ғасыр каналы. Бүгін Қазанда Россия президенті сайлауы уақытында біздің түбекте шләуші халиті өзегі ошылды ол профсоюз рамы нүшінші ұрта орнашқан. Онда езге яқын кіші онлайн режимда сайлау барышын күзетіп тұрашақ. Шылай қағиде біз ұшырақларын хабар ету үшін қойнар ілімтеді болдырыла. Координаторлар күзетушілерден қабул еткен зорларыны Мәскеуінің федерал штабына юлайшақ. Өзег заманша гаджетлар һәм интернет білен жиһазландырылған. Ин кота еш болашак біздің мұрай 17-сі, 18-сі, дейшін 17-сі біз акция болашак біз ден тишіні, бітін біздің кішілер шығып, қарай біз субледаций тәлемекен, хокуклар кішілерінік теге нарушаций тілемекен агитация бойынша енді. Әмін 18-ші марткені біз мұда 7-ден башлап, бенге 12-ға ешін ал болашак біз. Сүйкімлілер, зотлылар, ұңғаннар, бұлдыралар. Бүгін Татарстанның ел қатын қызын ашықладылар. 8 март алдынан үшілікле ижады лидер ханым көбік түрлі номинацияларды өзішінің ұсталарын белгілеу республикада шері ғасырылық башланған традиция. Ярыш бұйыл 25-ші топқырызды. Отнаның ең жылы бәйрәмінден Фәйрүзә Мәжитова. Бүгін Қазанның зұр концертлар залы бірнеше сағатке гүзәллік үзегіне әйленді. Мұнда Татарстанның ең көркем қатын-қызлары жиылған. Олар өз ішлерінің олдыңғылары, хайриячілер, көп балалы әнелер, жәмәғат ішліктілері. Барысы 10 номинация 22 жеңуші, араларында 4-сі көп балалы әне. Хәр бірсі 10-ар бала тәрбиелеп өстіре. Язмышлары китап ясарлық. Бүлекне олар Минтимир Шаймиев қолынан алды. 6 своих, 5 пьяных. Бұл қышылар әлке районынан Гүлфүре Әсәдулина адресіна. Апасы білән сіңдісі үліп күткәш оларының 5 баласына әней болған ол. Балаларыны етім ете алмадық. Дәтім етесіз әт өгіл, мүмкін дәт өгіл, анды ішіне әшілерге. Жетішкен шапыладыр, жетішмеге шапыладыр. Енді сіз алып барсында көресіз, біна шушына түзіп, біна шушына әттіріп, тұрмышын ұзып, әлі өзенің ішінде табиғатта берілген сәлеттерді тұрмыш башырып, барысқа да есәрінек, саулық, кемендік, шын көмірінен шын керекінен қаттымыз. Мәдәният һәм рухият Венера Ғаниева һәм Зилә Сөнғатуллина, Әлфия ханым Йосупова, ғалим хатын-кыз. 30 елдан артық татар тілі һәм әдәбияты оқытучыларын әзерлей. Юқа ғына бит инде хатын-кыз мойынды бәтмейләр, башқая бұрыла, мойын қайда бұра, башында бұрыла. Хатын-кыз һәм фән ул ғадәти дип әйтергә була хәтта, чөнки фән кешеләре арасында, ғалимнәр арасында хатын-кызлар бик күп. Ир-атлардан гүзәл затларга җыр, чәчәкләр, тиләкләр, елның иң олы йөрәкле ир-егетләре дә сәхнәгә менде. Аларны хатын-кызлар үзләре ачыклаган. Сургут шәһәреннән бер туган Фасыл белән Миндар Әгъләмовлар шундыйлардан. Читтә яшәсәләр дә туган авылларына, халкына матди яктан да эш белән дә ярдәм итеп торалар. Реклама өчен эшләми, күңел сорау белән эшләре. Шулгына ул. Әник безне сайлаганнар ул безне өчен сер булып кала, без аны аңламыйбыз. Әлеге бәйгедә очраклылык юк. Бу залга җыелган һәрбер ханым шипшин хатын-кызларча, көчле дә, йомшак та, бәхетле дә була белә. Фәйрүзә Мәжитова, Андрес Мендальцев, Яңагыстыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кыска вакытлы рекламадан соң сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Ә мин сез белән сау булашам, исән мин булыгыз. Родители хотели, чтобы я училась на юриста. А я поступила на химфак. Ох, как они вопили. Но если бы не мое решение, я бы не нашла саму себя, свое призвание и свою любовь. Кто-то скажет глупость, что это неразумно, но это мой выбор, и я делаю его сама.
Гузель Уразова һәм Илдар Хакимов. 6 март Оренбург, 11 Самара, 12 Тольятти, 15 Кузнецк, 16 Пенза, 17 Саратов, 31 март Ульян, 1 апрель Казан. Тиздән Ижевск, Мәскәү, Ульяновск шәһәрләрендә Тинчурин театры гастрольләре. Спектакльләр безгә рәхим итегез. Ришат Тохватуллин, яңа концерт программасы 1 март октябрьский, 2-сі 300 Туймазы, 6-сі Языкова, 9-сі Бәләбәй, 10-сі Дәуләкән, 11-сі Бүздәк, 12-сі Кыргызмияке, 14-сі Ишимбай, 15-сі Мәләуіз, 16-сі Салават, 19-сі Тулбазы, 20-сі Стерлитамак, 22-сі Әгірже, 23-сі Ижевск, 24-сі Сарапул, 25-сі Глазов, 26-сі Можга, 28-сі Орша, 29-сі Болтач, 31 март Мәскәү. Санаторий Чувашия. Новинка. Лечение и профилактика заболеваний желудочно-кишечного тракта, урологии, йододефицитного состояния организма на основе питьевой минеральной воды. Санаторий Чувашия. Мир здоровья и красоты. Белка представляет весенний тренд. Женственность. Новая коллекция пальто. Покупайте в марте всего от 5000 рублей. Белка. Татарстан 7. В Канавто каждый новый клиент сервиса получает сертификат на 10 тысяч рублей. До 31 марта приезжай, получай сертификат и оплачивай им сервисное обслуживание своего авто. Подробнее по телефону 230 30 30. Построим дом любой сложности за 3 месяца с гарантией 10 лет. Строительная компания «Финдом». 207 12 28. Сенсация! Спешите видеть! 16 марта открытие Казанского цирка с зажигательной цирковой программой «Фиеста». Ришат Тохватуллин, яңа концерт программасы 1 март октябрьский, 2-сі 300 Туймазы, 6-сі Языкова, 9-сі Бәләбәй, 10-сі Дәуләкән, 11-сі Бүздәк, 12-сі Кыргызмияке, 14-сі Ишимбай, 15-сі Мәләуіз, 16-сі Салават, 19-сі Тулбазы, 20-сі Стерлитамак, 22-сі Әгірже, 23-сі Ижевск, 24-сі Сарапул, 25-сі Глазов, 26-сі Можга, 28-сі Орша, 29-сі Болтач, 31 март Мәскәү. Сәлеметсез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Һава торышының иганәчесе җыелмалы җиһаз җитештерүче Daniel Meister компаниясе. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Daniel Meister мәшәңгә ашырыр. Март аенда 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыз. Daniel Meister. Озан Востань урамы 23 йорт. Телефон 2-167-166. Инде һава торышына күчик. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк-көнчыгышта бөгелмә бавлы аснакайда болытлы һәм карлы булачак. Температура 11 градус суык. Төньяк-көнчыгышта Түмән Кама, Актаныш, Алабугада аязучан болытлы һава көтелә, шулай ук карлы. Температура 11 градус. Төньякта Минзеле, Эгерҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава. Бераз кар явып үтәчәк, 11 градус салкын. Төньяк-көнбатышта Орша, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава. Корлы, температура 13 градус. Көньякын батышта Болгар, Бош, Үпрәледә аязучан болытлы һава. Кар булу ихтимал 12 градус салкын. Үзәктә Чистай, Нурлат, Аксубайда шулай ук карлы. Температура 11 градус суык. Алда көннәрдә бераз гына суыта, шулай ук карлы булачак. Башкалабыз Казанда шулай ук карлы. Температура 11 градустан 13 градуска кадәр салкын. Төньякын батыштан көчле җил. Атмосфера басымы тіркіміш бағанасының 747 мм дәшкелді. Хауының шауыштырма шадымылығы 68%. Жердің магнит қыртынаш. Сіздің иқтибарға тағын бір файдалы мағылмәд. Татар Утары рестораны. 19-шы ғасырының архитектур хайкәлі бинасында орнашқан. Береді милли ризықлардан ауыз етіп, қолдық қынарлары көргізмесін қорап. Оңайлы қонақханаға орнашы бұла. Татар Утары. Узы милли, узы заманша қонақшылық. Татарская усадьба служит примером высокой татарской кухни по старинным рецептам. Только здесь подаются блюда из настоящей дровяной печи. Татарская усадьба. Национальное гостеприимство в современном воплощении.